ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шаһадат китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шаһадат китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләре насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең гаделлеге белән хак юлдан яздырса, аны бер кем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең рәхмәте белән hidayatina күндерсә, аны бүтән бер кем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безне төрле телләрдә сөйләшүче, төрле халык вәкилләре итеп яратты. Һәм арабызда bir генә кеше дә башкасының төгәл сүрәтенә, сөйләшү, аралашу сәләтенә бер ничек тә ошамаган. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва мин аятихи халқус самавати вал ард ва ихтилафу алсинатикум ва алваникум инна фи залика лааятин лил'алимин." Аллаһ Тәгалә әйтте: Аллаһның мөгъҗизаларының берсе күкләрне һәм җирне барлыкка китерү. Һәм сезнең телләрегезнең һәм төсләрегезнең төрлелеге дөреслектә монда гыйлем ияләре өчен мөгъҗизалар бардыр дип әйтә. Икенче бер аятында, Худ сүрәсе 118-119 аятларында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва лау ша'a раббука ладжa'ала ан-наса умматан вахида ва ла язалуна мухталифин илля ман рахима раббук ва лидалика халaqahum." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгәр дә синең Раббың теләгән булса, бүтән кешеләрне дә бер уммат итеп, бер төркем итеп яратыр иде" дип әйтә. Ләкин Аллаһ рәхмәте тигән кешеләрдән кала, башкалары хаклык мәсьәләсендә дә төрле фикерләргә бүленделәр. Һәм алар шуның өчен яратылдылар да дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә безне төрләндереп яратты. Кемнедер, нинди дә булса халыкның вәкиле, кемдер, ниндидер бер телдә сөйләшәдер, кемнеңдер тән төсе башкасыннан аерылып торадыр. Һәм җир өстендә 7 миллиард кеше бер төсле уйласа, бер төсле фикер йөрткән булса, бер каршылык та булмас иде. Һәм бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләне танып, иманлы килеш бер тавыштан сөйләшерләр иде, бер адым атлап гел бергә булырлар иде. Әмма ләкин юк. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә безне төрле итеп яратты. Һәм арабызда кем яхшы, кем начар икәнлеге, кем зиһенле,
Кемнең инде зихене бик үк тулы булмаганлыкны, кем иманлы, кем мәрхәмәтле, кем кешелекле икәнлеген күрсәтү хикмәте өчен Аллаһ Тәгалә безне төрләндерде. Аллаһ Тәгалә безне бер-беребезгә охшатмады. Һәм шуңа күрә тормыш дәвамында туганнар арасы булсынмы, дуслар арасы булсынмы, һәм гомумән арабызда фикер каршылыгы туарга мөмкин. Русча әйткәндә разногласия, различие мнений, различие видений дип әйтәбез. Һәм инде нәрсә эшлисең? Моннан качып булмый, була торган хәл һәм моннан без ничек тә котыла алмыйбыз. Бу вакыттан вакыт тормышыбызда килеп чыга. Һәм безнең динебез, ислам шәригате, безнең тормышыбызны, безнең гыйбадәтебезне генә түгел, безнең тормышыбызны да җайга салыр өчен, җайлаштырыр өчен безгә бирелгән. Һәм менә шул фикер каршылыклары туган очракларда без ничек итеп ул каршылыкларга, ничек итеп аларга каршы торырга, ничек итеп бер-беребезне якынлаштырырга берничә кагыйдәләрен безгә ислам дине күрсәтә. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Ва ма ихталафтум фи шай'ин, ва ма ихталафтум мин шай' фа хукмуhu ила Аллаһ." Нәрсә хакында гына бәхәсләшсәгез дә, ул әйбернең, ул мәсьәләнең, ул бәхәснең шишелеше Аллаһка кайтарырга тиешле дип әйтә. Икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Я аyyuhallazina amanu, ati'u Аллаһа ва ati'u ar-расул ва улил амри минкум, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Аллаһи war-расул in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Zalika khayrun wa ahsanu ta'wila." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһка буйсынагыз. Аның илчесенә буйсынагыз" ди. Һәм шулай ук гыйлем ияләре һәм көч-куәт ияләре булганнарга буйсынагыз. Әгәр дә үзара берәр эштә бәхәсләшсәгез, берәр эштә талашсагыз, ул эшнең хөкемен Аллаһка һәм илчегә кире кайтарыгыз ди. Шул вакыт Аллаһка һәм кыямәт көненә, ахыр заман көненә иман китергән булырсыз. Сезнең өчен бу хәерле булыр һәм эшегезнең ахыр нәтиҗәсе дә күркәм булыр дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бу аятлардан күренгәнчә безнең тормышыбызда була торган бүтән бәхәсләрне искә ала. Монда дини бәхәс кенә түгел, монда дөньяви да бәхәс. Монда бизнес мәсьәләсе булсынмы, монда туганнар арасында проблема булсынмы, ата-ана, ир белән хатын, туганнар, дуслар һәммәсе арасында чыга торган сүз булса, фикер каршылыгы булса, алар һәрберсе дә шул эшне җиңәргә теләсәләр, шул эшне шишергә теләсәләр, араларын яхшыртырга теләсәләр, Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә, Аллаһ илчесенең сүзләренә кире кайтарып, хөкемнәрен янында үз тавышларын бетерергә тиеш. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең бер аяты бар икән, ул аят янында уже үз фикерен, я вот думаю по-другому, я вот считаю вот так дип, алар инде үз фикерләрен үстен чыгарырга тиеш түгелләр, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ илчесе безгә үзенең бер хадисендә әйтә, һәм бу хадис Сахих al-Muslim хадисләр җыентыгында килә. Аллаһ илчесе әйтте: "Шайтан ди Гарәп ярым утравында, арабский полуостров, Гарәп утравында намаз укучылар аңа табынырлар дигән теләктән инде өмиден үзде ди. Әмма ләкин араларына дошманлык сала алырмын дип, ул шайтан һаман өметләнә ди. Әйе, бәлки шайтанга гыйбадат кылу, ширк кату, шуның эшләрне бәлки ул булдыра алмастыр да инде хәзер Гарәп ярым утравында. Әмма ләкин шул Гарәп ярым утравы булсынмы, башка җирләрдә булсынмы, мөселманнар арасына ыгызыгы, мөселманнар арасына дошманлыкны салырга ул ярата, ул тели. Һәм шул эштән өмитен өзми. Һәм шуңа күрә шайтанга бу эшендә каршы торыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм әгәр шул хилафатлар, бәхәсләр кайдан килеп чыга дип сорасагыз, галимнәр бу бәхәсләр хакында
берничә сәбәбен китерәләр. Ягъни шушы эшләрдән килеп чыга дип әйтәләр бәхәсләр һәм үзара талашлар. Беренчесе тәкәбберлек. Аллаһ илчесе әйтә, тәкәбберлек нәрсә ул дип сорагач, Пәйгамбәребез әйтте, тәкәбберлек ди, ул ди, хаклыкны кабул итмәү һәм кешеләрне мыскыл итү дип әйтә. Ягъни кем генә булмасын, ничек кенә әйтмә, бар шундый кешеләр аңа үзенең минлеге, аңа үзенең эгосы, үзенең шушы нәфсесе ул хаклыкны кабул итәргә бирми. Син кем булдың соң әле? Син кемсең идең соң әле? Син бит үзең әле шундый әле фәлән әле төгән дип, ул мөхтәрәм җәмәгать төрле акланулар таба, ләкин үзенең тәкәбберлеге, үзенең масаюы сәбәпле ул хак сүзләрне кабул итми. Һәм менә шул тәкәбберлеге аны ахыр чиктә харап итәргә мөмкин. Чөнки исегезгә төшерәм, Аллаһ илчесе әйтте, йөрәгендә бер тузан бөртеге кадәр булса да, тәкәбберлеге булса ди, ул кеше җәннәткә кермәс дип әйтә Аллаһ илчесе. Шулай ук бәхәсләргә китерә торган сәбәпләрнең берсе ул әдәпсезлек, әхлаксызлык. Кайсы бер вакытта кешегә бер сүз әйтәсең, ул сиңа 10-ны кайтара. Аңа бер сүз, бер киңәш, бер насихат әйтәсең, ул аны кабул итмәс өчен меңләгән акланулар табып, сиңа үзеңә кайтара. Син үзеңне кара, әтигесе, әмынсы, әфәлән, әтүгән дип, һәм кайбер вакытта кешеләр хәтта булай дип әйтәләр инде, с ним даже лучше не связываться, лучше его оставить дип, лучше его не трогать дип, кайсы бер кешеләргә хәтта эндәшмиләрдер. Ни өчен? Чөнки моңа бер сүз әйтсәң, бу дишелә, моның пычрагы агыла сырасы. Ул сине тик калдырмый. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям мондый әдәпсез, әхлаксыз кешеләр турында, әшәкелеге дөньяга тарала торган кешеләр турында булай ди. Кыямәттә иң яман урында булыр шул кеше ди. Кемне башкалары әшәкелегеннән уртып калдырырлар ди. Лучше не трогать, лучше не связываться. Пусть там сидит, пусть там кипит в своем этом, да? Һәм шулай итеп, аңа хәтта урынмыйлар, хәтта сүз дә әйтмиләр. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә үзебездә андый бар икән тискәре сыйфат, ул сыйфатны бетерү өстендә без бик зур иттереп көрәшергә тиешбез. Шулай ук көнчелек, хөсетлек, дөнья яратылганнан соң кешеләр арасында иң беренче эшләнгән гөнаха үтерү. Кеше үтерүе аның сәбәбе нәкъ менә көнчелек сәбәпле килеп чыкты. Көнчелек кешене китерде туганын үтерергә. Көнчелек менә шушы туганын, нәрсә эшләтте, эчендәге дөньясын кайнатты, ут кабызып җибәрде. Ахыр чиктә тегесе үзенең үз туганын беренче тапкыр дөнья тарихында үз туганын үтерде. Һәм менә шул вакытта мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы көнчелек, шушы хөсетлек хисе кешене кай вакытларда хак сүздән еракка итәрә. Кайсы бер кешеләр була, аңа әгәр дә шушы үзе көнләшкән кеше берәр сүз әйтсә, ул капма каршысын эшли. Әгәр тегесе көньякка барса, бөтен якка бара. Гел 180 градус киресен генә әйтә, киресен генә эшли мөхтәрәм җәмәгать. Менә Пәйгамбәребез заманасында да Бану Исраил халкы, Бану Исраил кавымы, ни өчен алар Мәдинәгә күчеп килделәр? Чөнки алар Пәйгамбәр чыгачак, Пәйгамбәр булачак дип, аны китапларында укыдылар, таныдылар, шуны көтәргә дип килделәр Мәдинәгә. Чөнки китапларында пальмалар үскән җирдә чыгачак дип әйтелгән иде. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа пәйгамбәрлек килгәч, аңа иярмәделәр. Ни өчен? Чөнки көнләштеләр. Гарәптән буламый пәйгамбәр, гарәпләр арасында да бармый пәйгамбәр дип, алар кире кактылар мөхтәрәм җәмәгать. Көнләштеләр һәм пәйгамбәребезгә иман китермәделәр, аның артыннан иярмәделәр. Һәм шулай ук бәхәсләргә каршылыкта китерә торган сәбәпләрнең берсе ул да булса, әйтелгән сүзләрнең яки эшләрнең яки ниндидер яңалыкларның дөрестлеген тикшермәү. Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Я әйюһәлләзина аману, ин җаәкум фасиқун бинабаин фатабайяну ан тусибу қауман биҗаһалатин фатусбиху ала ма фаъальтум надимин." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, әгәр дә сезгә берәр фасиқ, берәр бузык кеше хәбәр бирсә,
шул хәбәрне тикшерегез ди. Тикшермәсәгез, наданлык сәбәпле берәр халыкка зыян китерергә мөмкинсез. Һәм шул вакытта шул эшегез өчен бик каты үкенерсез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә мөхтәрәм җәмәгать, элек әйтәләр иде, СССР вакытында цензура бар иде, телевизорда цензура, гәҗиттә цензура, радиода цензура дип әйтәләр иде. Бүген дөнья ачылды. Бүген безнең интернет, бүген безнең средства массовой информации, бүген безнең һәрбер улысында да, кешесендә дә бар смартфон. Анда куелган WhatsApp-лар, Telegram-лар, Одноклассниклар, ВКонтакте, фәлән түгән. Һәм менә кайсы бер кешеләр шул смартфонына килгән бөтен хәбәрләргә ышанып утырып, шулай икән, чыннан да шулай икән, менә булай булган икән, булай булачак дип, җәмәгать менә шушындый сүзләргә ышанып утыралар. Әгәр дә хәтерләсәгез, әле пандемия башланган вакытта гына сүз чыкты. Янәсе лимон ковидны бетерә икән, имбир ковидны бетерә икән. Нәрсә килеп чыкты? Берсе дә бер тикшереп, берсе дә бер белгечләр белән сөйләшеп, киңәшләшмәде. Жүгерде кибеткә, жүгерде базарга. Ахыр чиктә имбир нәрсә эшләде? Килограммы 5000-гә хәтле күтәрелде. Ахырда нәрсә? Биттеме соң ковид? Бетердекме соң ул ширне? Юк, җәмәгать. Кем сатучылар инде әлбәттә алар плюска калдылар инде. Алар бик зур табышлар чыгардылар, әмма ләкин кеше хәбәрне тикшермәүе сәбәпле, киңәшләшмәүе сәбәпле, хәтта менә шушындый кискен ниләр карарлар кылып, эшләп, бары тик үзенең акчаларын гына итеп бетерделәр. Кайсы бер вакытларда телефоннарга төрле хәбәрләр килә, көлкеле хәбәрләр. Конспирология булсынмы, теориялар булсынмы, мөселманнардан һәм гомумән кешеләрнең бер катлыгыннан көлеп, мыскыл итеп язылган хәбәрләр килә. Һәм кеше ачып карауга, укый да шуны, шундук аңа ышана. Дөрестлеген тикшерми. Чё, легко же. Нажать на кнопку перепост, переслать, это намного легче, чем узнать достоверность этой информации. Чем посоветоваться с каким-либо специалистом в этой области. Будь это медицина, будь это машиностроение, будь это инженеры или иные какие-то другие сообщения. И поэтому намного, конечно же, легче нажать на кнопку, чем читать информацию, чем читать документацию, чем читать что-то научное, какое-то обоснование. Намного легче. И потом возникают трения среди людей из-за того, что люди, не удостоверившись, не узнав об этом, начинают доказывать, начинают спорить, начинают враждовать между собой. И в итоге агрессивно навязывать это свое мнение, выяснять отношения и в итоге даже порывать какие-либо связи, родственные или дружеские связи. Һәм татарларда шундый бер әйтем бар, каш ясый дип күзне чыгаралар. Менә шул җәмәгать, менә шушы әйтем, менә шушында нәкътә туры да килә инде. Аллаһ безне гафу кылсын. Нәрсә эшләргә, ничек андый бәхәсләрне бетерергә? Һәм Аллаһ илчесе һәр вакыт бәхәс килеп чыкканда йомшаклыгын күрсәтә иде. Берәр каршылык булса, берәр противостояние булса, ул һәр вакыт йомшаклыгын күрсәтә иде. Хәтта Мәдинәдә булган Абдуллах ибн Убай ибн Салул исемле мунафикларның башлыгы, аны белеп тора иделәр, бөтенсә мунафик булганлыгын. Хәтта аңа да эндәшкәндә, аның белән сөйләшкәндә йомшак итеп сөйләште. Каты бәрелмәде. Һәм ахыр чиктә бәлки иманга килер, бәлки тәүбә кылыр, бәлки кире кайтыр дип тырышты, бу эшен калдырмас микән, бозыклыгын калдырмас микән дип өметләнде. Һәм шулай ук тагын бер хадистә бер кыйсса китерелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәдә яшәгәндә кайсы бер Бәну Исраил кавмы халкының кешеләре пәйгамбәрбезгә эндәшкәндә «Ассаламу алейкум» дип әйтә иделәр. «Ассаламу алейкум» түгел, «Ассаламу алейкум». Аның мәгънәсе сезгә агы булсын. Һәм шунда пәйгамбәрбез «Ва алейкум» дип җавап бирә дә бүтән эндәшми. Һәм шул исәнләшү вакытында бер тапкыр берсе килеп пәйгамбәрбезгә «Ассаламу алейкум» дигәч, Гайша анабыз янында була, һәм ул түзми, һәм кычкырып җибәрә: «Ва алейкумуссалам вал лә'нату» дип әйтә. Сезгә дә агы булсын, сезгә ләгънәт булсын дип Гайша анабыз кызулана, кайдарлана.
Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям булай ди: "Эй Гайша, ни булды бу? Ашыкма. Аллах йомшаклыкның бүтән эштә булуын ярата" дип әйтә. Шунда Гайша анабыз әйтә: "Син Аллах ишетмисеңме ди, алар нәрсә сиңа әйткәннәрен ди? Син аларның шушы сүзләрен ишетмисеңме дигәч, Пәйгамбәрбез әйтә: "Ишетәм" ди. Син ишетмәдеңме? Мин аларга ва галейкум дип җавап бирдем ди. Сезгә дә шулай булсын дип әйттем ди. Шул сүзләрне ишетмәдеңме дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям хәтта дошманлык, нашарлык булган теләкләргә дә Пәйгамбәрбез йомшак итеп, арифат итеп, тыныч итеп җавап бирде, мөхтәрәм җәмәгать. И, уважаемые братья, как вы поняли, сегодня был разговор о том, что мы разные. И в наших головах, конечно же, у каждого из людей свое видение, свои какие-то бывают мысли. И поэтому мы должны стараться взаимодействовать между собой и стремиться прийти к истине каждый из нас. И для этого, как сказали ученые, во-первых, если мы хотим сохранить дружеские, братские отношения между собой, и если мы слышим от него, от нашего брата, какую-то новость, какие-то слова, которые мы доселе не слышали, во-первых, мы должны удостовериться, чтобы это не привело к еще большему столкновению, к еще большему трению. Проверить, действительно ли это так, действительно ли это соответствует тому, что там сказано. На самом деле, было ли такое или нет. Это во-первых. Во-вторых, в своих словах, конечно же, мы должны быть искренними. В своих речах должны быть, стараться искренними и надеяться на милость Аллаха. Чтобы Аллах Субханаху Тааля сохранил наши отношения. И если будет так, то что Аллах предпишет, то что Аллах раскроет истину в устах, в словах нашего оппонента, наше высокомерие не должно стать преградой, причиной того, то, что мы это отвергнем, не примем, оставим. Нет, ни в коем разе. Даже если это будет человек, который младше нас, который менее благополучный, богаче, чем мы, да? Который может быть даже и менее уважаемый в обществе, но если это будет истина с его слов, мы должны это принять. И также, уважаемые братья, нужно всегда помнить, как бы ты ни спорил со своим братом, к какому бы вы разногласию между собой не пришли, ты не должен забывать то, что перед тобой брат мусульманин. Он точно так же верит в Аллаха, он точно так же любит и почитает пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям. Он точно так же совершает молитву. Что бы от него ни происходило, вот эта вот любовь не должна исчезать. Полностью, когда человек ненавидит, не любит, полностью отвергает, такого быть не должно. Да, от него, быть может, мы можем встретить какие-то неприятные слова, какие-то движения, даже может быть какое-то угнетение, но доля любви, она должна сохраняться. И напоследок, пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям иногда оставлял даже некоторые желательные вещи ради всеобщего блага. Ради того, чтобы было всем хорошо. Даже некоторые желательные вещи. Однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал Аише, и сказал: "О Аиша, если бы твой народ не был бы еще новеньким, еще новым в исламе, в религии, я непременно приказал бы разрушить Каабу и перестроить ее заново на основах, которые заложил Ибрахим, и сделал бы у Каабы 2 двери, и сделал бы так, чтобы каждый человек мог войти в Каабу и мог выйти". А сегодня, как мы знаем, Кааба осталась именно на тех основаниях, именно по тем правилам, которые были при пророке. То, что одна дверь, и она высока, чтобы войти в Каабу, нужно принести лестницу, ключи и так далее, да? И вот, и пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, боясь, то, что это может повредить всем мусульманам, потому что Кааба это же символ ислама, так ведь? И люди просто могут не понять именно из-за того, то, что они еще достаточно не получили знания. И посланник Аллаха оставил это желательное действие для сохранения всеобщего единства, всеобщего блага для всех мусульман. Аллах Та'аля Раббыбыз, араларыбызны яхшатсайды, Аллах Та'аля гыйлемнәребезне, хикмәтләребезне арттырсайды, һәм иманнарыбызны да куәтләсәйде.
أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.